Сәлем, дустым. Мин Роберт исемле робот. Каралы, бүлмәбез бигрәк чиста, бер генә тузан бөртеге дә күренми. Беләм, бу минем чисталык яратучы дустым эше. Әнә, үзе дә килә. Сәлем, Роберт. Фух, булдырдым. Бөтен ине җыештырып чыгардым. Таныш булыгыз, бу тузан суырткыч. Минем чисталык яратучы тырыш дустым. Әйе, мин ине чистартам. Аны тузаннан, шөптән арындырам. Тузан суырткыч, кара әле, син булмаганда кешеләр өйләрен ничек җыештырганнар соң? Алар келәмнәрен гап-гади таяк ярдәмендә какканнар, идәннәрен себерке белән себергәннәр. Соңрак махсус келәм каккычлар да ясалган. Беренче тузан суырткычлар кайчан барлыкка килгән соң? Минем борынгы бабамны 1901 елда инглиз инженеры Хьюберт Сесил Бут ясаган. Ул тузан суырткыч шул кадәр зур булган, аны ат җигелгән йөк арбасына куеп йөрткәннәр. Мондый тузан суырткычны хәтта өйгә дә кертеп булмаган. Ачык тәрәзәләр аша аның шлангаларын гына керткәннәр. Эшләгәндә көчле тавыш чыгарганы өчен минем борынгы бабамны фырылдаучы Билли дип атаганнар. Бигрәк кызык икән. Син фырылдаучы Билли оныгы алайса. Синең кебек кечкенә һәм җитез тузан суырткычлар кайчан барлыкка килгән? Алар соңрак 1950 елларда гына ясалган. Әле алары да миннән күпкә авыррак, 20 килограмм чамасы булган. Кара әле, тузан суырткыч. Бүген син һәм синең туганнарың нәрсә эшли беләсең? Без тузан суырткычлар бүген тузан суыртып кына калмыйбыз. Идәнне дә юабыз, йорт җиһазларын, киемнәрне дә чистартабыз. Менә минем энем мәсәлән, бөтен эшне үзе белеп эшли. Ул робот тузан суырткыч. Кара әле, тузан суырткыч. Син ялт итеп идәннәрне чистартып чыгарсын өчен нәрсә эшләргә кирәк соң? Мин электр җиһазы, ток ярдәмендә эшлим. Мине кабызу өчен шнурымдагы вилканы розеткага тыгарга һәм махсус тимәгә басарга кирәк. Шул вакыт минем ичимдәге вентилятор эшли башлый. Ул тирә-яктагы һаваны үзенә суыра. Шул һавага ияреп, чүпләр һәм тузан бөртекләре дә минем ичемә үтеп керә. Алар щеткадагы тишек аша торбадан һәм шлангтан уза. Аннары махсус контейнерга җыела. Тузан суырткыч, кара әле, синең белән эшләгәндә нәрсәгә игътибар итәргә кирәк соң? Минем шнурымнан тартма. Мине сак кына күтәреп, яисә тәгәрәтеп йөр. Мин 15 минут туктамыйча эшләгәч, бик арыйм һәм кызам. Мине бераз ял иттереп ал. Минем тузан җыя торган контейнерымны һәр җыештырудан соң бушатып куй. Шул вакыт мин сиңа озак хезмәт итәрмен. Өең дә гел чиста булыр.